Кеше дөньяда бер мизгел генә яши. Шушы яшәештә ул үзенең соклангыч, матур эшләрен, якты эзен калдырсын иде. Без, укытучылар, ап-ак кар кебек бала күңеленә шул эзләрнең сукмакларын салучылар. Үзеңнең эшең, хезмәтләрең аша тирә-юньдәгеләргә шатлык өләшү иң зур матурлыктыр, минемчә. Синең уңышларыңа сөенеп кемдер елмайса, ничек рәхәт була ул. Шуңа күрә дә инде мин укытучы һөнәрен сайлаганмын. Укытучы һөнәре киң кырлы, хикмәтләр өлкәсе дип бәяләр идем мин. Ни чаклы баланы кеше итеп, аларның чишмә судай чылтырап аккан күңелләрендә бары тик якты истәлекләр генә калдыра белергә кирәктер, минемчә. Укучыларымны зур сәхнәгә, матбугатка чыгаруым минем хоббием. Балаларның шәхес булып формалашуына нинди дә булса өлеш кертә алсам, мин чиксез бәхетле. Шуның өчен дә бит бәйгедән бәйгегә, очрашудан очрашуга канатланып әзерләнәм. Мәктәп, яисә район, республикада үткәрелгән бер генә чарадан да читтә калмаска тырышам. Чөнки аны һәрберсендә укучының яңа күрелмәгән сәләтләре ачыла. Укучыларның елмаю, көлүләрен күреп, күңел шатлана. Аларның кеше булулары өчен көчемне кызганмаячакмын. Минемчә, укучының белем, әйләнә-тирә мөхиткә булган карашын төрле яклап үстерергә мөмкин. Башка хезмәт белән, үлчәми ул минут белән, сәгать белән. Синең хезмәт айлык түгел, еллык түгел. Хезмәтеңнең нәтиҗәсен күрер өчен дистә еллар түгәсең син акыл кеше. Гөлфия апа камил укытучы. Аның төп сыйфаты булып балаларны яратуы, аңлавы, түземлелеге һәм иҗат итә. Мин аның укучысы. Үзем дә шушы мәктәптә инглиз теле укытучысы булып эшлим. Мин Гөлфия апага теләсә нинди вакытта, теләсә нинди сорау белән мөрәҗәгать итә алуыма бик сөенәм. Укыту программасында берәр нинди авыр сораулар булса да, укыту программасыннан тыш берәр нәрсә мине кызыксындырса да, шәхси тормышымда авыр вакытлар һәм сораулар туса да, мин һәрвакыт Гөлфия апам янына ашыгам. Гөлфия апа үз эшенең остасы. Ул һәрвакыт яңалыкка омтыла. Ул бик күп бәйгеләрнең җиңүчесе һәм үрнәк укытучы. Апа, сез дөньядагы барлык уңай сыйфатларны үзегезгә туплагансыз. Сездәге сабырлык аналар сабырлыгына тиң. Шундый авыр чакта да көндәлек мәшәкатьләрне читкә куеп башкалар өчен яшисез. Авыр, ләкин шундый авыр хезмәтне бөтен көчегезне куеп башкарасыз. Күңелебездә сез чәчкән орлыклар шытымнар бирсен, кырылмасын иде. Изге теләкләремне кабул итеп алыгыз.